Сәлем, дусларым. Хәзер нинди ой? Әллә июнь? Әллә май? Хәзер табигатьнең бик гүзәл чагы. Хәзер июнь айы. Бар табигать яшелдән киенгән, болында аллы-гөлле чәчәкләр үсә. Хәзер июнь айы. Айлар саны 12 бит, дустым. Әйдә кабатлыйк әле. Айлар саны 12. 12 ай, ул бер ел була. Ел. Хәзер 2024 ел. Июнь айы. Гүзәл чак. Игътибар ит әле, чак дидем. Табигатьнең гүзәл чагы яки табигатьнең гүзәл вакыты дибез. Чак шулай ук вакытны белдерә торган сүз. Мәсәлән, без балачак турында сөйлибез. Бигрәк гүзәл балачак, велосипедта йөрисең, рәхәтләнеп уйныйсың, нинди күңелле вакыт. Бик күңелле балачак. Менә, дустым, чак шулай ук вакытны белдерә торган сүз. Мәсәлән, мин кечкенә вакытта бик матур, аһәңле, затлы итеп сөйләшүче кешеләрне тыңларга ярата идем, һәм алар кебек сөйлисем килә иде. Кечкенә чак, балачак, чак вакытны белдергән сүз. Габдулла Тукайның бер шигырендә булай дип әйтелә: халык ашыга, китә басуга, урагын ура, бу кайчак була? Кайчак, кайсы вакыт була? Табигатыбызга хас үзгәрүчән ел фасыллары шулай ук вакытны күрсәтә. Фасыл, вакыт дигән сүз. Яз, җәй, көз, кыш ел фасылларының исемнәре. Әлеге 4 ел фасылы туган илебездә төрле төсләрдә чагыла. Вакытны белдерүче тагын бер сүз бар. Заман. Без бу сүзне кайсы очракларда кулланабыз икән? Әйдә әйтеп карыйк әле. Хәзерге заман. Хәзерге заманда уенчыклар бик күп. Ә менә борынгы заманнарда уенчыкларны агач, чүпрәк, хәтта бәрәңгедән ясаганнар. Син бу сүзне әкиятләрдә ишетәсең. Борын заманда. Менә бер заман көз дә җитәр. Бер заман китәм дигәндә төште күзем басмага. Яки мәсәлән, мин җырчы булачакмын дисәк, бу киләчәк заманны күрсәтер. Вакытны белдерүче тагын чор дәвр дигән сүз бар. Мәсәлән, син шул дәвр кибеттә йөрдеңме? Ягъни син шулай узак йөрдеңме? Чор дигән сүз күбрәк әдәбиятта, тарихта очрый, син аны олылар сөйләшкәндә дә ишетәсеңдер. Мәсәлән, борынгы чор, ягъни бик күптән булган вакытны аңлата. Гасыр. Гасыр бу 100 ел вакыт. Бер вакыт сүзе үз эченә бигрәк күп мәгънә сыйдырган икән. Вакыт сүзен төрлечә әйтеп була икән. Хәзер инде син дә беләсең, сөйләмеңдә кулланып сөйләрсең. Кабатла, истә калдыр, сөйләмеңдә куллан. Телең тәмле булса, тормышың ямьле була.